Не бик матур үскәннәр. Клавдия Максимованың илһамланып шигырь язудан кала икенче яраткан шөгыле гөмбә җыю. Аның өчен сезон май аеннан ук башлана. Күбрәк баллы гөмбә опятаны яратып җыя, бүген исә чиләген ал гөмбәләр белән тутыра. Менә бу безнең сыраешкы инде. Бик тәмле гөмбә, кыздырырга да ярый. Кышкылыкка әзерләргә дә ярый. Гөмбә җыю уеныш түгел, зур осталык сорый. Иң мөһиме урман һавасы күңелгә ял бирә, кышка ризык запасы туплыйсың ди ул. Клавдия ханым күбрәк үзенең туган авылы Кабанбастрык ягында җыя гөмбәне. Быел авылга кайтырга бик вакыт булмады. Менә шушы зәй ягындагы урманнарга киләбез, җыябыз гөмбәләрнең. Урман опятасын мин инде агач төпләрендәгесен мариновать итәм. Ә инде җирдә үсә торган опяталарны, оларын тоже мариновать та итәм. Кышкылыкка да тузлап куям. Клавдия Максимова гөмбәләрне тузлап та куя, киптерә дә, кыш буе якыннарын ашлар, камыр ризыклары пешереп сыйлый. Ә табигать хәзинәсенә хөрмәт тә, иҗат итүгә сәләт тә аңарда кечкенәдән килә. Урман кырга чыккач та шигырьләр язудан туктамыйм ди ул. Менә күңелгә тулган нәрсәне тиз генә язып аласы килә. Менә шуңа күрә кулымда һәр вакыт минем бер блокнот кәгазьме була. Гөмбә генә түгел, җиләк, мәтрүшкәсен дә җыеп киптерә, алардан файдалы шәйләр дә әзерли. Уллара да каләм кагазын алып, күңелгә килгән шигырьләрен дә язып куя. Биеклеккә күтәреләм дип, юк очмадым күккә атылып. Ник мин җирдә, кеше биектә дип уйламадым бер чак ачынып. Җирдән генә карап сокландым мин күктә очкан җырчы тургайга. Адилә Борһанова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.